Бу минутларда Галиаскар Камал театрында татарның улуг шәхесе Рабит Батулланың юбилейы уңайыннан иҗат кичәсе уза. Аңа быел 85 яшь. Ул халыкка күп төрле юнәлештә иҗат итүче буларак таныш. Язучы, сценарист, режиссер, документалист, телевидениедә алып баручы, Коръәнне тәрҗемә итүче. Нәрсәгә генә алынмасын, татар теле һәм милләте өчен җан атып яши. Батулланың иҗат кичәсеннән Рүзәл Шәрипов. Татарстанның халык язучысы Абдулла Тукай исемендәге дәүләт бүләгиясе. Каракүл бүрекле ак сакаллы Рабит Батулла. Ул 70-нче еллардан бирле шушы кабатланмас образда. Юбилейында да сәхнәгә шулай чыга. Тик үзе генә түгел, ә киң кырлы эшчәнлеген чагылдыручы дистәләгән игезәге белән. Язучы, драматург, җәмәгать эшлеклесе, музыкант бүген уста биюче икәнен дә күрсәтте. Юбилярны Минтимер Шәймиев исеменнән котларга Васил Шәйхразиев та килде. Батулла сүзе һәр вакыт чакса туры һәм үтемле, мәгънәле һәм шифалы. Сезнең ихлас әсәрләрегез, асыл сифатларыгыз һәм күркәм гамәлләрегез барысы да газиз халкыбыз иҗтихадына хезмәт итә. Millet bağanası diye benim şiirim de var, Rabit abi turunda hoşlanıp da milletinin bağanası. Bütün Tatar dünyasının kişisi. Robert'ne ben de hürmet etem. Onun derse için orijinal şahıs buluyor. Ул менен электр шытыйым заманнары бар иде. Шаяннар тапкырлар мәҗлесе дигән КВН шикелле татарның. Аңайында ябырлып йөри торган халыгы име. Ишекләр сынып бетәдер ул вакытта. Рабит Батулла Зәй районында туып үскән. Артист булырга теләп 5 ел Щепкин исемендәге театр училищесында Ринат Таҗетдинов, Равил Шәрәфиев, Наил Дунай һәм башка данлыклы шәхесләр белән бергә белем ала. Оннан Камал театрына кайта, тик актерлык хезмәте озакка сузылмый. Рабит аганы телевидениегә балалар өчен тапшырулар режиссеры булып чакыралар. Берничә буын нәкъ менә Батулла киятләре, соңрак Батулла дәресләре программалары белән тәрбияләнеп үсте. Сөембикә турында тарихи роман Рудольф Нуриев Габдулла Тукайга багышланган хикәя риваятләр яза. Булардан күпкә җаваплырак Коръәнне төрекчәдән татарчага тәрҗемә итү. Ул 50 меңнән артык тираж белән басылып чыга. İcatxana белән таныштырмакчы булам. Анда әсәрләр күп, аларның барысында сөйләп бетереп булмыймы? Анда әсәрләр күп. 90 китап инде ул име? Азмы күпме? Кемгәдер ул аз, кемгәдер ул күп. Үз фикерле, үз юлы булуы белән аерылып торган, бөтен тормышын татар халкына багышланган улуг шәхес ул. Киң кырлы эшчәнлеге алдында баш иеп, бүген аны халык аягүрә алкышлады. Рүзәл Шәрипов, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы.